Мәктәп укучысының булган сәләтен ничек үстерергә, нинди һөнәр сайларга бу мәсьәләләр хакында 7нче мәктәптә узган түгәрәк өстәл барышында сөйләштеләр. Кунаклар арасында Казан шәһәренең Сәләтлеләр университеты проекты вәкилләре дә бар. Алар талантлы яшьләрнең мөмкинлекләрен ачуда, компетенцияләрен үстерүдә ярдәм итүче институт хакында сөйләделәр. Очрашуда шулай ук ЗЭГРС директоры, Мәгариф, яшьләр эшләре идарәләре башлыклары, Зәй мәшгульлек үзәге вәкилләре һәм өлкән сыйныф укучылары катнашты. 7нче сыйныф укучысы Егор Юрухин киләчәген медицина белән бәйләргә уйлый. Хыялын тормышка ашыру өчен хәзердән үк шул юнәлештә әзерләү кирәк дип саный. Мне все нравится, получаем большой опыт, новые слова и их обозначение. Все это пригодится в жизни. 2018 елда 7нче мәктәп әлеге проект рәислеге белән хезмәттәшлек турында килешү төзегән иде. Нәтиҗәдә коллектив грант отты һәм өстәмә компетенцияләрне үстерү буенча тренинглар үткәрү өчен җиһазлар алды. Искәртеп Узык талантлар университеты ул сәләтле яшьләргә мөмкинлекләрне үстерүдә, һөнәри үсештә ярдәм итә. Аның бурычы үз шәхесләрен ачу өчен сәләтле балаларга һәм талантлы яшьләргә шартлар тудыру. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.